Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hayırlı günler. Allah subhanahu teala hayırlı durmuşlar nasip etsin. Şimdi Allah'ın rahmeti bilen orazağa da azına kalıp gelen bir 10 günlük vaktimiz qala. Allah'ın rahmeti bilen ulu bir Allah'ın rahmetine erişecekmiz. Çünkü aytıyoruz, biliyoruz bu işe Allah subhanahu teala Ramazan ayı bilen mümin Müslümanlarını şu kadar görkemlendirdi, onlarını yukarı dereceye götürdü ki üçga bölüp Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytgandek üçga bölüp birinchisi 10 kun rahmat Alloh taolo rahmatiga erishadigan turgan kunlar deydi. Ikkinchi 10 kunligi mag'firat, ya'ni gunohlar g'afu etiladigan kun. Uchinchisi Allohning g'azabidan qutuluv, o't g'azabidan qutuluv kunlari. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam eng birinchi Madinaga ko'chgandan so'ng Yahudilarning, ya'ni Musa alayhissalomning kitobi Tavrat bilan boruvchilarning G'ashura kunini o'raza tutganlarini ko'rib, biz de o'raza tutaylik bu kunni. Chunki Musa alayhissalom bizga yaqinroq Yahudilarga qaraganda. Ya'ni o'zlarining payg'ambarlari o'zlariga ana qadar yaqin tugilki, biz bizga u yaqinroq, chunki payg'ambarlar bir nasldan keladi. Biz de buni tutarmiz, lekin ulardan ayirmalı olarak G'ashura kunining birinchi kunun yoki G'ashura qadar bo'lgan bir kun ham yoki endi G'ashuradan so'ng bo'lgan tag'in bir kun bilan 2 kun turib tutarmiz tegilarga o'xshamasdan. Bitta Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bizga da shu shunday ulug' bir ne'mating bo'lsa ekan ya Alloh deb Alloh subhanahu taologa murojaat etadi hamda shu vaqtda Alloh subhanahu taolodan vahiy keladi. Ey iymon keltirgan bandalar, siz Alloh taologa iymon keltirgandan so'ng shuni bilingiz, kutiba alaykumus siyam, sizga da farz bo'ldi. Kama kutiba alallazina min qablikum, ilkki qavmlarga, Bani Isroilga, Nuh alayhissalom qavmina, Ibrohim alayhissalom qavmina nechik o'roza yozilgan, farz qilingan bo'lsa, sizga da shunday farz bo'ldi. Oy bo'yicha. O'roza odam bolasini Alloh subhanahu taologa yaqinlayta turgan ulug' bir amal. Bigrak da farz o'rozasi, Ramazon oyi o'rozasi. Chunki Ramazon oyida Alloh subhanahu taolo butun jannatning 8 qopqasini ochib qo'yib, qaysi qopqasidan kirga tilasalar, shu qopqasidan kirsinlar. Ramazon oyi bo'yicha Alloh taoloning rahmat qopqalari ochiq. Bütün gunohlar g'afu etiladi. Albatta gunohlar ne ravishda g'afu etiladi? Agarda kishi bu gunohlarni ishlamasa. Tavbadan ishlagan gunohlari uchun burchilib Alloh taolodan istig'for so'radi da Ramazon oyida bu gunohlarni qabatlab ishlamasa, tegi gunohlari g'afu etilar inshaalloh taolo. G'afu etilacak. Agarda bora tek Alloh taologa uchungina niyatlab, Alloh taolo rizoligi uchungina niyatlab o'rozasini tutib, shu uch turli g'amaldan saqlandi esa, birinchisi oshovdan, ikkinchisi ishidan, uchinchisi er xotin munosabatidan tiyilib saqlandi esa, Alloh subhanahu taolo oning rizoligi uchun tutilgan o'rozani qabul etar ham bo'lgan butun gunohlardan chistotib poklar. Alloh subhanahu taolo shunday bir marhamat, rahim, shafqatini ko'rsatadi bizga. Shu sizga bu vaqtda erishgan ne'matlari sanab bitirgisiz deydi Alloh subhanahu taolo. Ramazon oyida hatto farishtalar mag'rur bo'lib, mag'rur degan so'z bir narsaga qaramaydi, bir narsadan qo'rqmaydi, chunki ular shayton bo'lgan yerdan qochalar. Bu ishroqda Ramazon oyida butun yerga to'lalar, chunki shaytonlarning ulug'lari, qabahatlari, kuchlilari chalbarlanib, bog'lanib qo'yilgan bo'lgan. Shunga ko'ra dunyo bo'yicha yuradilar farishtalar. Dunyo bo'yicha yurganlarning sifati nechuk ko'rinadi desak, ya'ni butun yerda nur paydo bo'ladi. Farishtalar nurdan yaratilganki, shunga ko'ra butun yerda farishtalar yurgach, butun yerda nur bo'ladi. Shunga ko'ra o'zina ko'ra bir hissa bo'ladi. Бу бигрәк тә Кадер киченә туры килә. Кадер кичен шуңа күрә саклагыз ди. Шуннан соң Пәйгамбәребез саллаллаһу бихисап хәдисләр килә бу ураза мәсьәләсендә. Кем дә кем Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен генә тотса, Аллаһ Тәгалә каршында шушылай гөнаһлардан сакланса, үзенең кардәше турында гайбәт сөйләмәсә, үзенең кардәшенә зөлем, җәбер, зөлем кылмаса, үзенең туганнарына мәрхәмәтле булса, кешеләргә мәрхәмәтле булса, Аллаһ Субхана Тәгалә бөтен гөнаһларын кичерә. Аллаһка шөкер. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы ураза тоткан кешенең ураза ихластан ураза тоткан булса, аларга махсус Ризван дигән, ягъни махсус капкаларын Райян дигән капкалар, җәннәтнең капкасын ачып куяр. Шушыннан керегез. Ураза тотучылар, ихлас тоткан кешеләр өчен. Әлбәттә, кайбер кешеләр, мәсәлән, уразаны ниндидер бер сәламәтлек өчен тотмакчы булалар. Ниндидер бер дәрәҗә өчен тотмакчы булалар. Монардан куркынырга, куркырга кирәк. Чөнки сәламәтлек өчен тоттык исә, бу нәфесең өчен тотасың. Нәфесне Алла Тәгалә дәрәҗәсенә күтәрәсең. Ширк кылу. Әгәр дә кеше арасында карап, бу да ураза тота бит дип сөйләсеннәр өчен тотасың икән, кешеләрне ширк кылдың Аллаһ Тәгаләгә. Кешеләрне тиңдәш кылдың. Кешеләр алдында күрсәтәсең. Аллаһ Тәгалә алдында түгел. Ансыннан бик сак булырга кирәк. Рәнҗетүдән куркыгыз, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә. Кешеләрне рәнҗетүдән куркыгыз, чөнки иң макбул булган, кабул ителә торган дога мәзлумның догасы. Берәү рәнҗетелде исә синең тарафтан, син аны рәнҗеттең исә, курык шуның догасыннан. Ул сиңа дога кылса, Аллаһ Субхана Тәгалә догасын кабул итеп, синең шунда ук газапка тартачак. Кешеләрне рәнҗетмәгез. Мондый вакытта да рәнҗетмәгез. Киләчәктә дә рәнҗетмәгез. Шулай ук инде Рамазан аендагы тотылган, Рамазан аендагы булган гамәл, гыйбадәтләр әйтеп бетергесез Аллаһ Субхана Тәгалә тарафыннан әҗер-савап белән шундый югары дәрәҗәдәге рәхмәт, мәрхәмәт, шәфкать, рәхим, шәфкать белән килә. Ләкин әҗер-савап өчен тотыла икән ураза, ураза кимчелекле була. Әҗер савап өчен уразаны тотмыйлар. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен тоталар. Намазны әҗер савап өчен укымыйлар. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен укыйлар. Кол икәнлекне күрсәтәбез. Чөнки бу бөтенесе дә Аллаһ Субхана Тәгалә ризалыгы өчен. Кешеләр алдында, кешеләр өчен, нәфесең өчен, ниндидер бер дәрәҗә, ниндидер сәламәтлек, яки ниндидер бер әҗер савап эшлим дип эшлисең икән, буш гамәл, Алла сакласын. Чөнки вама халактул җинна вәл инса илля лиябудун. Ягъни бары тик үземә гыйбадәт кылсыннар өчен. Ихластан, карусыз, бер нәрсәне катыштырмыйча, бары тик миңа гына кылсыннар өчен генә мин җеннәрне һәм адәм балаларын яраттым. Бары башкасы өчен түгел. Шунда бер нәрсә катышты исә, бетте. Ураза да шулай ук җилгә очыр. Җилгә очыр, Алла сакласын. Һәрбер вакыт, һәр заманда, һәр вакытта да сакланырга тиеш. Һәр вакытта сакланырга тиеш. Рия булмасын. Мин бик куркам, ди. Үземнең өммәтемә иң курыкканым, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу әйтә, ширкул хафи, рия, показуха. Кыяфәтеңне кара, гамәлеңне кара, тормышыңны кара, рия булмасын. Ураза тотканда да, намаз укыганда да, зикер кылганда да, тышкы кыяфәтләрең белән дә рия булмасын. Кешеләр күрсен әле мине дип, кешеләр карасын әле мине дип. Хәтта ул Алла Тәгалә ризалыгы өчен кебек булса да, үзеңне үзең алдалау гына була. Алла сакласын. Инде тагын бер нәрсә, Аллаһ Субхана Тәгалә шушы уразада җиңеллек бирә, ризыгын да бирә. Ризык та биргәч, Аллаһ Субхана Тәгалә кешенең гомерен дә бирә, димәк. Әгәр дә ризыгың бар икән, гомерең бар икән, бу дөньяда күбрәк изгелек эшләп калырга тырышырга тиешле безнең тарафтан. Чөнки кабергә төшкәч изгелек эшләп булмый. Үзеңне кара, ди, үзеңне. Йә әййүһәлләзинә әмәнү галәйкүм әнфусәкүм. Әй, иман китергән бәндәләр, үзегезне карагыз, кеше өчен тырышмагыз әле. Коръәни Кәримнең аяте. Үзегезне карагыз әле. Кеше алдында күрсәтеп, гамәл гыйбадәт белән мәшгуль булмагыз, үзегез Аллаһ Тәгалә белән ике арада гына булсын шушы гамәл гыйбадәтләрегез. Аллаһ Субхана Тәгалә шушы уразага әзерләнергә куша. Без әзерләнәбез, Рәҗәб ае буенча, Шәгъбан ае буенча әзерләнәбез хәзер, Аллаһка шөкер. Әкрен генә килеп җитәбез Рамазанга. Рамазанга килеп җиткәч тә, тагын да тәкъвалык белән, тагын да күркәмлек белән Аллаһ Субхана Тәгаләгә гыйбадәтләребезне арттырабыз, иншаллаһ. Субхана Тәгалә хәерлесе белән кабул итсен. Шушы Һәрберебезгә дә Рамазанны үтәп чыгарга насыйп итсен. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән ва фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабаннар. Аллаһу.